Кадерле дуслар, әкият сөюче нәни дусларыбыз. Біз үзебезнең әкияти кичәбезне дәвам итәбез. Һәм сезгә бүген Константин Ушинскийның Кыш әбинең шуклыгы. Дөрес килеп ләктемме соң мин? Исәнме, Резида кызы? Исәнме, Кыш бабай? Мин сезнең тапшыруны бик яратып карыйм. Шулаймыни, Кыш бабай? Әлбәттә. Мин бит әкиятләрне бик нык яратам. Шуңа күрә менә үзем сезнең янга килеп балаларны котларга булдым. Мин инде аларга исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Алар әти-әниләрен тыңласыннар, һәр вакыт яхшы билгеләргә генә укысыннар. Яңа ел бары тик яңа бәхетләр алып килсен. Барыгызны да бәйрәмнәр белән. Рәхмәт, Кыш бабай. Кыш бабай, син үзең нинди әкиятләр укырга яратасың? Мин инде кызым, бигрәк тә дуслык турында әкиятләрне яратам. Чөнки дуслык, татулык җир йөзен ямьләндерә, матурлый. Шуңа һәр вакыт дустана яшик. Ярый кызым, минем әле бик күпләрне котлыйсым бар. Ашыгам. Хушыгыз! Рәхмәт, Кыш бабай, сау бул! Менә бит балалар, яңа ел кичендә безгә дә мөгъҗизалар килеп китте. Без үзебезнең әкият укуыбызны дәвам итәбез. Константин Ушинский Кыш әбинең шуклыгы әкияте. Кыш әби бик ачуланды. Дөньядагы бөтен җан иясен бетерергә уйлады. Иң элек ул кышлардан башларга чамалады. Алар үзләренең шыр-шу килгән тавышлары белән әбине туйдырып бетергәннәр иде. Кышкы салкын җилерде, урман, әрәмәдәге агач яфракларын өзеп юл буена очыртты. Кошларга бер кая барырга урын калмады. Көтү җыелышып, киңәшә башладылар. Җыелыштылар да кычкырыштылар һәм биек тау аркылы зәңгәр диңгез артына, җылы илләргә очып киттеләр. Шыпшык калган иде. Ул да салам арасына яшеренде. Кыш кошлар артыннан куып җитә алмаганын күрде. Шуннан соң җанварларга ташланды. Кырларны кар белән каплады, урманнарны көрт белән күмде, агачларны бозга киендерде һәм салкын артыннан салкын җибәреп торды. Усал суыклар берсе артыннан берсе килеп кенә тордылар. Бер чыршыдан икенчесенә сикерешәләр, шарт-шырт киләләр, җанварларны куркыталар. Җанварлар курыкмадылар. Берәүләрнең җылы туннары бар, икенчеләре тирән ояларына яшеренделәр. Тиен агач куышында шикләвек яра, аю үзенең өнендә йоклый, куян сикереп җылына, атлар, сыерлар күптән инде җылы абзарларына әзер пешән күшәргә кереп киттеләр. Җылы су эчтеләр. Кыш тагын да катурак ачыланып, балыкларга җитешмәкче булды. Берсеннән берсе усалрак салкыннар җибәрде. Суык тиз йөгерә, шүкеш белән каты итеп шакый, балтасыз, пышкысыз килеш күлләргә, елгаларга ташлана, күперләр сала. Елгалар, күлләр бозланып катты. Ләкин өстен генә, балыклар барысы да төпкә төштеләр. Боз астында тагын да җылырак иде. Туктале, диде Кыш. Кешеләргә бәйләнеп карыйм әле. Һәм тагын берсе артыннан берсе усалрак салкыннар җибәрә башлады. Салкыннар тәрәзә пыялаларына бизәкләр төшерделәр. Стеналарны, ишекләрне шакыдылар, бүрәнәләр шартлап ярылды. Кешеләр мичләренә яктылар да кайнар белен пешерделәр. Үзләре кыштан көлделәр. Инде урманга утынга барасы булса, толыбын, итеген, җылы бияләйләрен кияләр дә агач кисәргә тотыналар. Шыбыр тиргә баталар иде. Кышны мыскыл иткәндәй, юл тулы олаулар сузылды. Атлардан пар бөрки, олаучылар таптандылар, кулларын кулга суктылар, иңсәләрен сикерттеләр, салкынны мактадылар. Кыш хәтта бәләкәй балаларның да үзеннән курыкмавына бик гарьләнде. Балалар тимер аяк, чана шуа бирәләр, кар атышып уйныйлар иде. Кыш бабай ясыйлар, тау өяләр, тауны су белән катыралар, җитмәсә тагын тау катырышырга киләле дип суыкны чакыралар иде. Кыш ачуыннан берәр малайның кылагын, икенчесенең борынын шиметә.
колак борыннарын ап-ак итә. Ә малай тота да кар белән уа. Шуннан соң бите ут кебек яна. Кыш тырышып та булдыра алмагач, ачуыннан җылап җибәрде. Салам буйлап кышның күз яшьләре акты. Күрәсең, яз якынлаша торгандыр. Кадерле дуслар, шушының белән сезгә дип әзерләнгән әкиятебез тәмам. Ә без киләсе тапшыруыбызда Кыш бабайның сорауы буенча дуслык турында әкият укырбыз. Ә бүгенгә мин Резида Сафина сезнең белән саубуллашам. Яңа еллар белән сезне. Киләсе җомгага кадәр. Пока-пока.